Hayırlı kеш, hürmetli cemaat. Mine bir yartı saat elek şuşundan uzun barganda canımızın tübüne yumşak kına urnaşa turgan tuğan kiyibizini, muңabızını işittim. Şul biraz şatlandırdı. Hazır indi men qaytып келем. Ikinci yakka, ikinci tarafka. Kirisince mında indi бүтән. Мен тағы да шул татарча икән дип уйлаган идем дә. Әллә янына барып видеога язып алыйммы дип. Аны кайсы вакытта теге язсаң да әле телевизордан авторский права дип тотыналар, кайсылары татар ничектер җырларын шулай шундый формалаштырганнар, кызганычка каршы авторский права дип. Шушы якны күрсәткән име сезгә, монда бер ресторан. Кайсы вакытта кирип бер шашка дипме әйтәләр инде, кофе эчәдер. Хәзер карасам, иштәм татар музыкасы яңгырый, бийләр ва бигрәк яхшы туй икән. Ансы да шатлыклы күренеш инде. Менә әкрен Аллага шөкер. Әле мин әйтәсем килә, башта мин шушы якка килгәндә безнең менә шушыннан авыллардан килгәннәр татарлар КамАЗга эшләргә мискеннәр мәллә никтиралар бик әллә җитәкчеләрдән торды ул теге партия органнары, партия татарча ул фирка, әллә шулардан торды. Единый общество, советский народ дип шундый максатка ирешергә тырыштылар. Чөнки мин бераз гына эшләп калдым шул партия, ягъни фирка бүлеге, тормышы бүлегендә. Анда өстәлдән килеп чыгалар. Ничек өмә, ягъни коммунистик өмә, субботникны уздырырга. Шунда кызыксындырадыр шул. Секретно дип язып куйганнар. Секретно. Тагы нәрсә? Әйтәләр, Ленин сәясәте имеш, милли. Нәрсә дип әйтәләр? Халыклар тормышында милли сәясәт, Ленинның сәясәте дип имеш. Менә шул Ленин шырында менә 100 ел элек әле ширләп ятса да Ленин бабай аның сәясәтен тормышка ашырганнар. Әле Сталин шырында да бераз ашырганнар тормышка. Әле Екатеринбург, ягъни ул вакытта әле Свердловск шәһәрендә мәсәлән мин газетләрне эзләгәндә таптым. Бераз уйнап куйганнар безнең халык белән, безнең телдә, чөнки авылдан килгәннәр. Монда инде уйнап та тормадылар. Мин килгән чакта КамАЗ эшчесе дип урыс телендә чыгадыр газет. Татарча бер газет булмады. КамГэСта, менә КамАЗда 130 мең кеше эшлидер. Аның инде хата булмас, яртысынан күбрәк татар дисәң дә. КамГэС Энергострой анда да 30 меңнән яртысын күбесе татар булды. Шуңа карамастан булды инде. Хатта җәмәгать, татар телендә шәһәрдә газет чыкмады. Инде 90 еллар башында Шәһри Шаллы дип газет ачып җибәрделәр. 90 ел башларында. Шунда КамАЗда да хатта ачылып киттеме газет. Нур дигән газет ачылды. КамГэСта Таң йылдызы дигән газет ачылды. Әле Камы таңнары. Камы таңнары ул исемдәме, юкмы, белмим, кызганычка каршы. Татар телендә, әллә шуны татар телендә
соңыдан шыға башлагандыр, енді тәржиме айтып алар. Қазір менімше біттім, ол бір мезгіл тағы ауырда халде яшаганы, қазір енді білмеймін халін, чүнки менің танышлар анда шлидер, кірадір, маларны әлі қошып жіберділер, әлі тігі орыс тілінде шығаралар да тәржиме айталар. Әйе, міне хатта мәдениет йортларында қарағыз, кинотеатрларны мәселен Россия деп атадылар. Енді баланс енді яри батыр дегенлер, мәселен чайка деген бар. Шунан соң тағы не дейсімді болды әлі ұнтып тұрам. Ну бізде батыр деген айттым ма, жоқ ма айтқан бір чулпан деген, чулман деген, чулпандыр, чулпан деген болған не, шахардың ескі яғында, ескі шахар деп етсе де бола. Шунда батыр да чулман, чулпан, міне чулман біздің проспект дейді, енді чулпан деп атаған. Қалғанлары енді чайка деген, Россия деген, ұнтып тұрам әлі тағы исімлер, мұнда кубиялар. Ну, шын айтасың келе, міне ДК КамАЗ мәселе. Міне айтасың келе, орыс тілді сөйлеген емәлі мен. Неше тапқыр. Шошында жамағат келгенде мен сұрау беруге керек уақытта. Қию шынды өткен. Аник міне мен мәселен Таджикистанда болдым, анда кішкінәгіне Чкалов шақарында нендей матур ескерткіш мәдениет сарайы. Ышанмасаңыз, мен аны фотосын жасап интернетта менде бар ал көрсетірейім. Ішіне кірдім, мен анда директор білен, хатта мүдирі білен сөйлештім. Нешік матурлағанлар кішкіне шақарда. Енді менімше шушы елларда да түзгенлердір бәлки шушы мәдениет сарайын. Ну, сарайында әйе. Элек ол мәселен сарай деп атағанлар, яғни тігі ханлар тұрған жерде. Асыңыдан мына енді айтмайм, енді өзіңіз аңлайсыз, сіз ақыллы кіші деп шанам. Мәселен, бір халықлар арасында аны сарай деп екінші мағыналы сифатын түсіріп атай башлағанлар. Шол сарайда сарайында. Аны мен гына андай фикірде тұрмадым жемағат. Әлі яңа жылға біз газет шығарадырық. Бағышлап шында кімдір айтқаны тақдим етті. Журналистлар арасында біздің редакцияда ұшы КамАЗның мәдениет сарайын айдағыз фотосын қойық. Тігі мәрхум енді маржа айтты, баш мұхарир. Кеттігіз шеді. Ол амбар кібікті. Көрдіңіз мен енді міне. Енді алар да бірікті. Енді КамАЗ түзі. Ол уақытта енді тігі фанфары. Биграк енді міне КамАЗ түзі біз. Дәулет, шынды зор дәулет, Советлар Союзы. КамАЗ түзі, шахар түзі. Шахарында айтасын келе сізге алар қойсы фатирларында қатта Мәскау планировка деп атаған. Анда қатта балконларда жоқ. Кіші яши мәселен екі бөлмәлі фатирда. Екі бөлмәлі фатирда яши кіші. Қаттаның 9-шы қатта тұра. Кішкіне бір аяқ шығып қойы баса тұрған балконларда жоқ. Қазірде бар шындай. Мәскау планировка деп шыны қышқырып, енді атағанлар өзлеріне қалса. Яңғыратып. Мен Чкалов шақарын айтпейм, әміне мен сізге айтасы келе шуроп деген, шыр деген ол тұз яғни. Оп деген су деген таджик фарси тілінде. Анда жемеғат мен татар билерінде болдым. Неше қатылы айта алмайм. Екі қатылымы бірінші неше бөлмәлі айта алмайм. Бірінші қатта бір әбей, татар әбейі кеуге шыққан қырғызға. Енді қазір тұл қатыны енді ол қарағанем, алар балконларын нешік матурлаған, қатта кухнядан да тағы гостиный деп атылар, шунан да шығып боланды. Бізде міне
Хатта балконларда булмаган. Шунда кутырналар без ул вакытта мен мәктәптә укыган чакта газет ташыдырым, апама ярдәм итеп. Шунда без КамАЗ төзебез дип Татарстаннан киләдерме язалар инде огонек тутырып битләрен фотоларны куялар бик төсле моторлап менә ничек менә КамАЗ төзеп. Шунда имеш шунда йортлар төзеп. Ник шунда менә шул балконсыз фатирларны күрсәтмәгәннәр инде. Без шәһәр төзибез дип. Хатта әйткәнем, Комсомольская правда бер вакытта язып чыгарган бу шәһәрне, КамАЗ төзелгән шәһәрне 21 гасыр 21 гасырның шәһәре дип. Күрдегезме хатта ничек ниткәнне? Менә бу хозу моторлыкны төшереп күрсәтик әле сезгә. Күңелегез булсын. Менә җәмәгать, мин рөхсәт булса ашыкмыйча сөйлим. Кылгынып кем мин әнә теге хәмернең зыяны хакында төшергән мин 2 сагать 45 минут 355 кеше караган. Шуны аңладым, әйтәм. Әгәр дә кемгә ошаса, ул 3 сагатны тыңлый. Ошамаса, хатта 3 минутны тыңламыйлар. Шуңа күрә инде мин рөхсәт булса, менә ашыкмыйча сезгә шушы моторлыкны күрсәтәсем килә. Атлар өркмәс инде дип ышанамын. Күрдегезме нинди моторлык? Аякларына карагыз әле, таякларына карагыз. Атларның. Инде шул заман тормышына килсәк, җәмәгать. Мин инде әйтеп салдым инде. Шул мин почта тараттым, апама ярдәм итеп, шунда мин журналда күрәдерим. Ничек менә шәһәр төзиләр. Анау. Мин инде соңрак килгәндә, монда мин бер мизгил генә эләктереп алдым. Ноябрь, декабрь, ударный двухмесячник дип атыйлар. Көн сайын теге горкомнан кушканнардыр, бәлки гел танкыйтлап язырга кем өлгерми аны, мәсәлән, ясарга планны үтәми. Алар шул теге ударный двухмесячник ди. Ул беләсезме, мин сорадым, халыктан, эшчеләрдән тормады. Алар ялкау булмады. Мин безнең университетта, журналистика факультетында өйрәттеләр. Мин килеп бер бригаданы, нинди менә серләр бар икән. Нинди аларның теге мәгънәсе нинди? Ник алар менә мәсәлән бу бригада алда бара, монсы артта кала дип тикшереп биргәнем. Ул инде һәммәсе шундый гади булып чыкты. Ачыктан ачык. Кайсы бригадага мәсәлән җитәкчесе атаклы, герой соцтруда, социалистик хезмәт батыры дип атаргамы инде. Мәсәлән, шул аны бит беләләр, ул бит я депутат, ул ничек бер дәрәҗәдә ул шалтыратып, куркытып стройматериаллар, акылганнары брас бригадалар бик андый данлы бригадалар булмагач, мискиннәр утыралар стройматериалсыз. Мин үзем мәсәлән шундый бригадаларга барып, алар миңа нәрсә инде бездә шикаят диделәр, нәрсә? Шикаятмы? Жалоба курдылар. Мин инде монда Комснаб дигәнгә бардым, анда Горбачев дигән бар иде, җитәкченең урынбасары. Ул хатта беләсезме, тегендә Горбачев, монда Горбачев. Әллә шулай дипме, әллә Михаил Сергеевичме? Минчә Горбачев булды фамилиясе. Шул миннән сорау бирәдер. Ник менә бездә җитмәде шул материаллар? Менә бу позиция дип. Мәсәлән,
Иш тәрәзәләрне мәсәлән. Анда теге фурнитур дип атыйлар. Юк, икенчен алып килеп, мы им предлагаем по другой позиции дип. Анда кысалар, тизрәк тапшырыгыз дип. Тиз эшләттерәләр. Мин бер вакытта әле өйдә пластик яратмыйм мин аны, җенем сөйми. Шуңа күрә мин моны агачны, кайсыларны менә чыгарып ташлаганнар бит өйдәге ак тәрәзәләрне. Мин әйтәм, берсен китереп, бер ичмасам кечкенә створканы куйым дисәм, килешмәде, чөнки бер тәрәзәдә створкасы бер җирдә, створкада шул бер җирдә тора, теге шпингалеты, икенчедә икенче җирдә. Мен әйтәм, әгәр дә чит илдә булса, мәсәлән, Алманиядә, ягъни Германиядә булса, минемчә ул миллиметрын белмәм, сантиметрга килеп торыр. Миллиметрда бәлки булыр, килешеп торыр бер-берсенә. Монда шулай менә, теләсә нәрсә. Менә мин әйтәсем килә, мин студент чагымда Екатеринбург шәһәрендә караучы булып эшләдем. Анда безнең авылдаш марҗайы бер әби, аның малайы бездә шул мине стройка дип әйтәләр, шунда төзелешкә урнаштырды, караучы итеп. Мин анда күп нәрсәне ишетәдем. Мин ул чакта. Алар хатта нәрсә ашык-пышык диләрме? Ашыгып, кызганып, ашыгып инде, кызып, тизрәк яңа елга каршы теге руки выкручивай дип урысча әйтәләр бит. Шуны мәсәлән кабул иттергә кушалар. Кем төзгәннәр, төзүчеләр менә шул кем кабул итә шуларны. Горкомнан шалтыратып куркыталар, чөнки аларга отчет бирә кирәк. Соңыдан мин инде мәсәлән январь, февраль, хатта мартта бер өлешеп керәдер. Тынычлык, анда юннәп эшләмиләр, йоклап йөриләр ялар. Ул миңа сөйләгәне Екатеринбург, олда Свердловск шәһәрендә бер кызык мизгелдә булган, хатта ашыгып ди панельны. Менә мин булганда аны панельдә кирпичтән төзиләр, бәлки куркканнардыр. Панельдән төзиләр, йортлар. Шунда беләсезме, ул төзеп куйганнар да. Шул ук әле кешеләрне кертмәгәннәр торырга. Шул ук анда ул ничек инде таралып беткән йорты. Урысча әйтмәкче, развалился дом. Шуны сөйлидер. Ул әле исән, ул участокның җитәкчесенең урынбасары булып эшлидер. Менә күрдегезме, ничек менә ашыгыч рәвештә шулай тизрәк яри дә әле кешеләр кирип өлгермәде ди. И таралып ди. Теге картадан ясыйлар бит йорт. Шул шикелле ди. Таралды да китте ди. Менә әйтәсе килә. Монда да шундый хәлләр ашыгыч булган инде, аларны горкомнан куркытып. Аны менә шул теге бездә бер егет Мәскәүгә китте, Мишәр егете. Ул анда төзү мәсьәләләр буенча шул бүлектә эшлидер. Көн сайын анда 5 тапкыр газет чыкты, атнасына көн сайын чыгарга кирәк материал, ничек төзүләр бара. Ул кайсакта бераз җибәреп калыядыр, теге әзрәк күңел ачу өчен, чөнки бик авыр. Ул теге шагыйрьләр, алар илһамны көтеп торалар, урысча әйтмәкче, вдохновение. Бездә ул көтәргә вакыт юк. Редактор планеркада башыңа бара, баш мөхәррир, шуңа күрә ул кайсакта 100 грамм җиб бәреп, шунда илһам киләдер. Тиз язып, шулай гел 2 ай. Аны безгә ударный двухмесячник дип атыйлар. Менә шундый хәлдә ашыгыч рәвештә төзгән нәрсә ул. Һәр кайсын бит ул ни бар? Көйләп, вакытында юк, ниләр материаллар каяндыр табалар. Шул күп нәрсәләр әйтәс килә. Менә хәзер инде кайсы вакытта ишетәсең. Менә мәсәлән шушы йортны ди, яңа йортларны төздиләр ди. Анда ди картон кебек ди ишекләре ди. Картон кебек ди хатта. Инде андый да хәл менә. Ну яри ул. Хакмы, юкмы, бәлки бераз бардыр.
Мен шуны әйтәсе килә. Безне менә мин бит сөйләп киттем, баштан онытмадым татар хакында. Инде менә Екатеринбург, Свердловск шәһәрендә татар телендә газетлар чыккан. Алар заводларда жанын, тәнен жанып биреп тырышканнар. Аларны тик газеттә мактап торганнар, чөнки ул вакытта хөкүмәтнең бугы да булмаган, гафу итегез, туры әйткәнгә, бугы да булмаган, бирә тиргән. Юлны ризык булмаган, юлны тулай торакта торганнар, менде шул тик баракта торганнар, яшәү шартлары да бик андый инде ничекте катлаулы булган, инде андый шатлыклы рәвештә яшәмәгәннәр инде алар. Шул алар кызганычка каршы инде алар шахид инде, очевидец. Алар кызганычка каршы калмады. Сырырга буладыр. Ул газетта инде беләсез, Сталин кушканда шулай язганнар. Әле миндә мәсәлән безнең шәһәрнең газеты, мин вакытында архивта икәү-икәнне белеп алып, берсен алдым да 23 июньдә чыккан газет, шунда язганнар. Мәсәлән, беренче көн безнең нәрсәләр инде сарбаз дип әйтәләр, фарси телендә. Ничек солдатлармы, кем инде менә хәрби хезмәткәрләре, нәрсәме инде шулар имеш 56-65 самолетны ничек инде нәрсә дип әйтәләр, сбили дип күрсәтәләр инде. Шуны имеш мактаны шуны язганнар. Күпме үзләре югалтканны бер дә язмаганнар, бер сүздә. Соңыдан инде без аны ишеттек, укыдык. Сугыш башланган беренче көнне бик күп йөзләрме самолетлар, хатта алар индеге нәрсә инде үчә алмаганнар. Үчә алмаганнар аларны теге бомбитеп, хатта алман, немец дип әйтәләр, без немеш безнечә дөрес менә, чөнки мен әйткәнем, циркау дип әйтмибез, цирковта, циркау дип. Чиркау дип әйтәбез. Шуңа күрә бездә немеш дип әйтәләр Оренбург өлкәсендә. Аларны, бу халыкны. Шул немешләр кырган бик күп самолетны. Анда хатта бер самолетны әйтмәгәннәр. Газетлар курккан. Шуңа күрә ул мәсәлән Свердловск шәһәрендә дә заводта алар танын жанын биргәннәр. Алар нинди авырлыкта яшәгән, нинди ризыкларда булмаган, бердә бик әйтмәгәннәр дөресен аны. Газетта тик менә ура-ура безнең тормыш чит илләргә караганда бәхетлерәк дип, шундый пропаганда көчле булган ул җәмәгать. Инде белеп торасыз. Бездә менә хатта КамАЗ үзгәндә инде ул вакытта инде татар телендә булды, монда тик бер генә газетный барысы булды. Ул да монда бер район, мәсәлән, авыллар, шуның район үзәге дип саналды инде бу шәһәр. Шуңа күрә аны татар телендә чыкты. Якты юл дигән газет, мәсәлән. Аны татарча чыгардылар да, урысча тәрҗемә иттеләр. Ничә газет чыкты урысча, берсен татарча тәрҗемә итмәде. Соң 90-нчы елларда КамАЗ газетын мәсәлән тотындылар. КамГС газетын тотындылар татарча тәрҗемә итәргә. Менә шуны әйтәсе килә. Ничектер аңында булмады безнең халыкның авылдан килеп. Нигә менә ник әйтәсе килә? Монда мәсәлән бөтен Татарстанга караганда бу ярты миллион халык шәһәрендә теге милли хәрәкәт көчле дип тегеләй булай. Хәзер инде аның хакында күп сөйләргә ярамый. Аның исеме дә тыела. Мин аны әйтмим инде. Исемен әйтсәм, әйтергә кирәк. Хөкүмәт тарафыннан ул тыелган дип. Шулай күрә мин аның исемен дә әйтмим. Хәрәкәт, милли хәрәкәт. Шул мәсәлән. Алар да бик күп булды, татар катнашты, чөнки алар вакытында авылдан килеп монда инде бәлки аларга караш та булгандыр икенче төрле. Аны мин инде турдан-туры сезгә әйтмим. Менә
кем әле ул вакытта яшәгән, аны әйтеп үзе сөйләр сезгә. Шуны әйтәсе килә. Телне ничек сакларга? Телне ничек сакларга, мәсәлән? Радиода соңдан тик ачылып китте 90-нчы елларда, хатта 2 мөхәррият, ягъни редакция икәү татар телендә булды. Шунысын берсен юк иттеләр, икенчесен калдырдылар да хөкүмәткә, җитәкче хакимияткә буйсындырдылар. Хатта радиода. Хәзер дә ул тапшырып тора дип ышанам. Телевидение, Аллаһка шөкер, инде тапшырып тора. Шул мәсәлән, шуларга килсәк, алар бер роль уйнады инде. Милли аңны уятырга дип, бераз татар үзен аңлый башлады. Бераз теге, мен депутат чагымда, хатта без комиссияда 2 теллекне таләп итәдек. Хәзер менә шатландыра ул 2 телле, күбесе язылып тора. Аллаһка шөкер дисә дә була. Ул кайсы вакытта мин сорау бирәсем килә, турдан туры. Менә 2 телле булды урамда язулары. Кемнеңдер нәрсә дип әйтә? Мөнәфәгатен нәрсә инде? Кыстымы инде? Ущемило чьи-то интересы? Юк, 2 теллек. Ник менә элек шуны 2 теллекне кертергә ярамаганмы, мәсәлән? Алар бит ул, мәсәлән, мин Казакстанда булдым вакытында практикада, анда Аркалык дигән өлкә үзәге, шәһәр, шуннан мине җибәрделәр, самолетта очтым, бер райцентр Тургай дигән, хатта өлкәсе Тургайск дип атадылар. Шунда мин китеп барам, мине йөземнән карап, бу инде Казакка шамаган татар китеп бара икән дип уйламаганнардыр. 2 иптәш килгән, әллә Мәскәүдән, әллә кайдан, кем белә, бәлки алар хатталар нинди хезмәте белмим. Бәлки алар бер шундый махсус хезмәттә булгандыр инде. Мен аны сезгә кызганычка каршы әйтә алмыйм. Шулар китеп баралар, сөйләшеп, миңа мөрәҗәгать итеп, ник монда ди бер сүз ди. Хатта урыс телендә язылмаган ди монда ди. Мин инде аптырап тормадым. Турдан туры аларга сорау бирдем. Сез, мәсәлән, Мәскәүдә күрдегезме? Казак телендә язылган. Алар аптырап калдылар. Анда казаклар да, җитәкчеләр мине белмәделәр, милләтемне, хатта мин аларны китеп барам, янында китеп баралар, алар янымда. Сөйләшеп баралар, мине менә фәлән шушы сары, анда бер өстендә кием бар, сары ветровка. Шулай дип мине турына, мин хакта сөйләп баралар. Мин дә казак арасында үскән кеше, казакча бераз дисәң, байтак беләм инде. Мин инде елмайып кына китеп барам. Аларны теге аптыратмаска дип. Менә шул ул сила действия равна силе противодействия дип тотыналар и вакытында. Менә юл бирәс килмиләр. Менә алар күрсәтәм, әнә бит минем юл, минем хакым бар дисең. Алар кайсы вакытта бигрәк. Ан машинасы бар бит, ул бай. Без мискин без җәяү йөргән кеше мискин без. Алар байлар, машинада ул. Кайсылары туктап торалар. Син узганны ипле, кайсылары кызу шундай. Менә шуны әйтәсе килә. Тагы инде нәрсә әйтәсе килә, шатландыра. Элек бәйрәмләрдә, кыш узату бәйрәмендә бер дә татар җыры яңгырамыйдыр.
Хәзер инде Аллага шөкер бераз ничә ел инде дәверендә 90 елларда башлап. Сабантуйда җәмәгать ышанмасыз. Килдем мин гел бер телдә алып паралар. Мин инде әйтмим инде аңлыйсыз инде бер телдә. Бара-бара үзгәрде. Ансы да Аллага шөкер. Аны инде ни тагын ди бәйрәмнәр мәсәлән. Хатта милли мәктәпләр булган чакта миңа шундый мәгълүмат тапшырганнары мен депутат чагымда. Чуваш баллары, урыс баллары, әллә кемнән баллары татар мәктәбенә килеп укыйлар хатта. Мин урыс мәктәбе анда әллә 6-нчы исемлеме ул монда онтым инде Вардаковмы, фамилия Вардаковмы, хатта мин аны барып бер бит тутырып яздым. Помни имя свое дип, урыс телендә яздым. Ул миңа сөйләде. Татар милләтчесе берсе ди, шул ди, таләп итеп йөрде хатта бөтен җирләрдә ди. Урыслар өчен урыс мәктәбен ачырга кирәк дип шулай ди. Шул тырышлыгы аркасында ди, урыс мәктәбе ачылды. Монда хатта кайсылары ди татарлар да китереп балларын ди укыта ди. Бездә ди тәртип ди. Мин әйтәскә, әйе, анда менә канунны күпме бозалар, кайсы мәктәптә статистика бар бит. Бездә ди урыс мәктәбендә тәртип бозганы юк, алар ди милли киемнәр киеп бәйрәмнәр уздыралар ди урыс телендә. Урыс нинди инде бар бит инде тәҗрибә, халык тәҗрибәсенең нигезендә тәрбияләнәләр ди. Шулай ди. Татарларда мәсәлән, татар мәктәпләрендә алар ди канунны бузган мәктәпләрне карыйсың ди, анда ди балачага ди татар мәктәбендә укыган алар ди юк дисә дә була ди, тәртип бузган ди алар ди. Канун беләсең ди, закон, тәртип, җәмгыять тәртибе, общественный порядок урысча инде әйтмешли. Шулай дип әйтәләр. Чөнки алар милли рухында тәрбияләнгән. Күрдегезме нинди нәтиҗәсе? Катлаулы, шатлыклы. Я урыс телендә тәрбиялән, урыс халыкның гадәт, гореф-гадәтләрен нигезендә тәрбияләнгән үз синендә мәсәлән, я татар бер кайчанда ул менә әйтәсем килә. Кемдер әйткәндер, ярамый ул ызгышка китерә дип. Менә сез хәзер карыйсыз бит. Мин аны бер сериендә карамадым. Слово пацана дигән Татарстаннан алганлар да бер нине тормышны менә шушында әйтәс килә ул. Мәсәлән, Татарстанда я Казанны алыгыз, я бүтән шәһәрләрне алыгыз, группировка алар дип атыйлар. Шундый җинаят кыла торган. Ана инде интернационал булды җәмәгать, интернационал. Анда бердә тормадылар, бер милләттән генә. Төрле милләт вәкилләре булды анда. Тәртип бузып йөриләр, җинаят кылалар. Интернационал. Монда менә мәсәлән милли рухында тәрбияләнгән, я урыс милли рухында, я чуваш булсын, хәзер менә ничә ел эшләп торалар, якшәмбе сайын мәсәлән Азербайҗан милли мәктәбе, чуваш милли мәктәбе, хатта төрле милләтләрнең милли мәктәпләре булган. Хәзер кызганычка каршы андый мин аны күрмәдем дә, белмим дә, мин аларны хатта видеоларын төшереп җибәрим дигәнем, аларга куйым дигәнем. Миңа әйттеләр соңдан аны битерделәр дип. Булган, мәсәлән, Азербайҗан тугандаш халыкның мине хатта Аллага шөкер Азербайҗанда татарлар карыйлар. Бик зур сәлам аларга. Уңышлар. Без сезнең белән сокланабыз, горурланабыз, уңышлар телибез. Сез бер яктан бүтән Рәсәй түгел, СНГ төбәкләрендә яшәгән татар вәкилләренә караганда бераз бәхетле, чөнки сез тугандаш халкыбыз, татар халкын хөрмәт иткән Азербайҗан тугандаш халкы арасында яшисез. Тату яшәгез, уңышлар сезгә. Шуны әйтәс килә.
Ул менә укытучы берсе, тагы нәрсә берсе, кызгачка каршы онтып торам иде. 3 кешеме алып барадыр. Якшәмбе көнне киләләр, мәсәлән, баллары, азербайҗанлар. Аларга төрле дисциплин алып бирәләр, билем шул дисциплиналар буенча. Мәсәлән, инде туган телен, тарихын, әдәбиятын шул өйрәнәләр. Хәзер инде белмим, мин аны мөрәҗәгать тә итмәдем, мин ишеттем, аларны битерделәр дип. Әгәр дә битмәгән булса, мин инде шатланып аны төшерәчәкмен. Менә төшерәчәк турында сөйләсә, әйтәсе килә, менә кешедән тора. Күрдегезме, менә кошлар өчен нинди матурлыкны ясыйлар бездә менә. Күптән инде бу. Шунда салалар ризык аларга. Ішіне салалар, кіріп отырып ашылар алар. Безне адам баласы мәсәлән үз хозур диләрме шул? Үз милли хозурында тәрбияләнсә, ул барыбер югалмас. Чөнки кемдер мәсәлән уйлый, кирәкми миңа ул тел, нигә кирәк? Дип әллә кем булып, ул менә мин инглиз телен өйрәнәм ди, ахырында беләсезме? Жан тартмаса да кан тарта диләр. Мәсәлән, кеше бара тугандаш түрк халкының иленә. Анда хатта теге Махмутлар дигән бар. Анда Анталиядә Махмутлар мөкаядыр. Бик күп ди, анда урыс халкы яши ди. Алар да менә мәсәлән Татарстаннан торып кемдер әйткәндер, нигә кирәк ул миңа дип. Соңыннан яңадан өйрәнергә бик катлаулы эш ул. Әгәр дә кеше менә шунда торып өйрәнсә татар телен бераз, ул хатта ни, мин аны вакытында ничек әле ничек атылар, бер журнал чыгадыр, кызганычка каршы онтып торам ул. Бөтен Рәсәй күләмендә чыгадыр. Шунда менә шу Шаллы шәһәрендәге Чистяков дигән бер рус ханымы язган, өйрәнегез телен, бер-берегезнең телен өйрәнегез дип язган. Менә без дигә кирәк ди, өйрәнергә ди татар телен дип язган шулай. Күрдегезме, нинди акыллы ханым. Шулай аны бастырганнар журналда. Әллә ул ничек атадылар, шул теге мәктәп тәрбия хакында журнал чыгадыр. Ул минемчә 80-нче елларның ахырында шул вакытта чыкты бәлки. Чөнки бераз 90-нчы еллар башында татар телен белү хакында шул тегәни бик шундый нәрсә инде каты торадыр ул тема шул. Татар телен өйрәнергә кирәк дип. Менә шуңа күрә ул бәлки алдан да бастырганнар. Элек мәсәлән менә мин Саратов шәһәрендә булдым, анда рәхмәт алар теге музейнан Чернышевский Николай Гаврилович музейында хатта мин баруга элек хыялланып йөрдем, әйтәм, булар рөхсәт бирерме? Хатта мин менә Татарстанда беләм музейлар. Нинди сыр, нинди дәүләт сыры. Урысча әйтмешли, какая такая гостайна. Ник видео төшерергә рөхсәт бирмиләр. Мин инде борчылып менә шул интернетта карыйдырым. Николай Гаврилович Чернышевский татар телен белгән дип, хатта язган дип. Мин шул хыялланып йөргәнем. Аны мәсәлән менә барганда алдымда видео төшерә башлаганым. Миңа экскурсовод бирделәр бер рус ханымын. Ул мине хатта ни күрсәтте, сөйләде. Мин берничә чыгарыш ясадым аны. Берничә чыгарыш ясадым. Менә бу ничек, менә хәзер сезгә күрсәтергә менә. Шатлык дигән. Бу шатлыклы җәмәгать мизгил булды. Миңа шул, мин аны төшердем. Ул
Коръән китабын иң беренче тәрҗемә иткән. Юк, мин аны беләм, беренче юк, соңадан Крачковский әйткән. Аның алдыннан тагы берсе тәрҗемә иткән. Шул аны өйрәткән хатта. Татар теленә. Ул татар телендә язган, 8 телне белгән. Гадәттә инде урыс телен, шунасын бер латин телен, инде минчә уйлый Франция телен, мәсәлән, инглиз телен, тагы нинди телләр күрдегезме? Нинди атаклы телләр арасында татар телен белгән бу. Шул мин аны хатта мен әйтәм, ул бит бик ничек әһәмиятле мизгел, бик шатлыклы мизгел ул безгә. Язучы белгән. Аны хатта интернетта укыган имеш Лев Толстой татарча язылган хатлар җавап биргән, татарлар язган ана хат дип, хакмы юкмы белмим. Менә монда мин килдем, язып алдым. Әгәр дә теләсәгез, Татар Cinema International дип, музей Чернышевского дип тапсагыз, әллә икенче чыгарылышында, әллә беренче чыгарылышында, анда бер 6-7-8 чыгарылыш булдымы? Шунда сөйләде, әйе, татар телен белде дип әйттеләр алар. Менә күрдегезме? Менә ул кимсеттеме? Николай Гаврилович Чернышевскийны, аны шәхесне түбәнрәк иттеме, әллә ул татар телендә белгән? Ул шундый үрнәк. Ә бездән яшереп тордылар. Бездән яшереп тордылар. Сер итеп шуны. Хатта мәктәптә укганда ник менә безгә әйтмәде бер укытучы да. Бәлки белгәннәрдер. Менә тагы кемнәр әле? Әйтәсең килә. Бу Куприн. Николай Иванович Куприн. Николай Ивановичмы әллә? Гафу итегез, хата булса. Ул да бит анасы татар, Колынчак дигән. Шул теге князь мурза, ягъни татар мурзаларының дан калган. Инде алар инде акчасыз нәрсә, обедневший дип, хәерче дип әйтеп булмый, инде каты бик каты рәвештә була ул. Шул теге байлыгыннан аерылган шундый бер мурзаларның кызы, шунарга мәсәлән, алар күбесе урыска чыккан, чөнки беләсезме, мәсәлән, ул менә Петр I 1723 елындамы теге беләсез бит помещик дип атаганнар, нәрсә шул помещик түгел әле. Ул кулларны тотырга, мәсәлән, әгәр дә кеше христиан диндә булмаса, анарга рөхсәт юк. Куллар тотырга дип, ул вакытта инде бик күп байлар, татар да бай, мәсәлән, Ногай да баянда булган. Biraz алар татар күбесе татар дип атаганнар. Хезмәт иткәннәр шул патшага, императорга. Инде алар инде сайларга кирәк аларга, я динен үзгәртеп байлыгын саклап калырга тик кулларны, чөнки авылларда куллар шул акча китереп торган, алар Петербург шәһәрендә яшәргә кеше төсле. Байларга я куллардан аерылып үз диңдә каласың дип. Күбесе инде шул дингә күчкәннәр, хатта алар соңдан инде менә йомшак Екатерина II мәсәлән, йомшаграк сәясәт тоткач, анда татарлар кайтканнар үз диненә. Шуңа күрә әйтәсе килә, Купринның бәлки анасы ул православиедә булгандыр. Шул калгандыр шунда. Менә алар татар икән онытмыйчы, шул бәрибер язып үз нидә булган. Ул вакытта минемчә катлаулы булган шул яктан. Кешене, милләтен бик язмаганнар. Ул вакытта динен язганнар. Православный дип язганнар, мәсәлән, иудей дип язганнар, мусульман дип. Шуңа күрә кайсы вакытта безнең мәсәлән әйтәләр, татар дип атамаганнар, без дип булгарлар, я булгар, я мусульман дип, казанлылар дип үзләрен атаганнар. Шуңа күрә ул алар татар дип йөртмәгәннәр, мусульман дип, чөнки дин
дин дип торганнар, үз диненнән торганнар. Нинди динне йөр? Менә веры православный дип тотынганнар шулай. Шулай яны имеш якын дип. Ул инде ничек инде табигый күренеш. Чөнки шул Төркияне алсак, Төркия түгел, гафу итегез, хата айттым. Госман империя нәрсә инде, императорлыгын алсак, анда мәсәлән, анда тотынганнар кеше ислам диненә керсә, алар шул карьера дип әйтәләр. Анара карьера ясарга уңай булган хәзер әйтәләр. Ул ди төркләр дип безне менә аңлау рәвешендә Türkler az di. Anda di türlü millet, tege plavilni котел дип әйтәләр бит. Türlü millet вәкилләре булган. Хатта яһудилар. Яһудида инде хата булмаса, анда язылган. Әгәр дә кирәк булса, динегезне үзгәртергә ярый дип аларда әйткән. Анда инде бүтән дин әһелләре дә үзгәрткәннәр. Безне менә мәсәлән дин үзгәрткәннәр инде. İslam dinine kırıp hatta amına bizden ne babalar, ata babalar nerse diye ayttılar, predki Rusça aytmışlar. Alar mesela Orta Aziya'ya barganda Sauda itirge. Anda bizden Tatarga, Musulmanga şundi yukarı derecede şanış bulgan. Alarını mesela salım, yani налог azrak alganlar, alarga şanganlar, alar mene Baylık şul tege Persi, Farsi deyip anda bir de etmiyorlar. Amına şunda barıp mesela arzanrak tavarını birerler. Yılda da şanışlı bula ulan bilen şuna göre Tatarlarını indi bir ülüş Tatarını bik kısmaganlar. Alar İslam dininde kalıp alarını kullanganlar. Şular bilen birge barıp cemaat. Alar indi bir din bulgaç, alarga ышаныч күп аларга, шуңа күрә алар мәсәлән эшиткәннәр, сәүдә эшиткәннәр. Менә бу мәсәлән нидән килгән Петр Афанасий дигән бар хождень за три моря. Анда да хатта ул бисмилла дип нәрсә дип ул ислам дин кабул иткән. Афанасий Никитин ислам дин кабул иткән. Аны тырышалар инде халыкка әйтмәскә. Карап чыгыз кызыксынып менә. Шулай дигәннәр аны. Хатта ул шундый хәл булган, алар юлга чыкканда мусулман булса, аларны шул Урта Азия мәсәлән, якын шарык, ягъни Ближний Восток. Икенче инде якын көнчыгыш дип атаса була инде, шарык дип әйткәннәр иде. Анда аларга ышанышы күп булган, шундагы яшәгән халыкны, чөнки мусулман дип. Менә мәсәлән килсә бүтән дин әһеле, аларда андый дәрәҗәдә ышаныч булмаган. Шуңа күрә алар инде менә татарларны үзләре белән, безнең сәүдәгәрләрне үзе белән алып йөрткәннәр. Ышаныч булыр безгә күбрәк, салым азрак булыр дип шулай йөргәннәр. Менә тамамлыйсым килә, чөнки менә кисәк туктап калса, гафу итерсез инде җәмәгать, чөнки суык монда хәзер. Суыкта ихтимал бетә дә кала ул хәзер бер мизгел. Сүнә дә кала. Менә монда бер кыз кеше, кая әле ул? Менә икән. Нинди шибәр кыз монда? Кулында нәрсә тота ул? Бер кошны тота икән ие. Кулында.
Теге гагаус безнең тугандаш халыкта миңа бер аларның нәрсә дип әйтәләр, мөгаллиме Илья Яковлевич бүләк иткән гагаус телен китабын мәктәпләр өчен чыгарган. Шунда язылган ана теле татлы бал дигән. Шуңа күрә менә мин, хөрмәтле җәмәгать, милләттәшләр, сезне әзрәк бераз сыйлыйм дигәнем, татлы бал белән. Татар телен туган ана теле бездә язылган. Туган ана теле бездә язылган яңа ел белән дигән, ул инде шул гагаус тугандаш халыкның китабында ышансаң инде нәрсә әйткәнен, ана теле ул татлы бал дип язганнар. Шуңа күрә татлы бал белән сезне әзрәк сыйлыйсым килгән. Менә инде тагы шушы матурлыкны күрсәтәм дә сезгә. Бәлки тамамларга кирәктер. Булай да 51 минут кемдер ачу килде әле менә ник шулай күп нитәсен дип. Теге урысча әйтмеші северный сияние ди. Анда салкын, а шунда да матур ди. Шуның шикелле ышыйсың менә, катасың, а шунда да матурлык күз алып булмый. Әле менә татарча гына язып куйганнар башта. Мин инде моның максатын бераз аңлый башладым инде. Соңгыдан чыгачак инде, бәрбер менә шушында булачак инде ул менә. Икенче телдә дә чыгачак. Шунда да мен әйтәс килә, безне җитәкчеләр караса, мин аларны аңладым инде. Шуның белән белмим, хәзер карыйм, бәлки тамамларында инде. Җәмәгатьнә еракта мәчет. Инде ахырында рәхмәтемне белдерәсем килә. Кем туган тел ана телендә шул видеоларны караган, инде бу зур эш, инде әһәмиятле эш. Чөнки сез аз булса да шуны карап, инде лайк хакында әйтеп тә тормыйм инде. Бигрәк ул әһәмиятле эш инде. Шул без һәр кайсыгыз өлешегезне кертәсез шул менә шушыны карап, хуплап, бер-ике безгә инде тәмле сүз язып, безне хуплап, инде лайкмы, нәрсәме, үзегез карагыз. Мин аны теләнеп тормыйм. Мин инде кулдан килгәнне тырышам. Миңа яздылар, абый, зинһар татарча әйтегез. Тырышам инде. Урысча күпрәк кеше карый. Татарча тырышам инде, чөнки минем бурычым бар. Үземнең милләтем алдыннан төп бурычым шул. Туган телне аны инде ничек урысча әйтмешле сфера влияния киңәйтергә кирәк. Һәр кайсыбыз әгәр дә менә башкорт халкында шундый әйтем бар, бик яхшы, акыллы, тама күл була ди. Һәр кайсыгыз кануннарны бозмыйча, кануннар буенча рөхсәт ничек бар, шундый рөхсәтне инде алар шикләндерми инде безне рөхсәтләр, безнең ниләрне, хакны, хукукны туган телегездә карап, үз хата белән ясагыз, хупласагызмы, фикерегез белән уртаклашсагыз, без шулай бер-беребезне аңлап яшәргә тырышырга тиеш. Чөнки без бер
ата-анан баллары инде бер телдә сөйләшәбез. Кайсы төбәкләрдә торса да безнең халыкның вәкилләре, бер халыкның баллары, без кызларымы, малайлары. Шуңа күрә әйтәсем килә, җәмәгать кем карый, кем шундый туган телендә туган телен куллана, кулдан килгән тырыша инде, аз булса да туган телен өйрәнә. Сезгә зур рәхмәт. Шу мин сөйләп киткәнем, хатта Төркиядәме туган телебезне татар теле кирәк. Азербайҗанга бар кирәк, хатта хөрмәт итәләр сине туган телендә сөйләшсәң. Хатта Кыргызстанга барыгыз, тугандаш дәүләткә, халыкка. Хатта барыгыз, мәсәлән, Үзбекстанга барыгыз, кайда Түркменстанга барыгыз, кайсы илләргә барыгыз, анда хатта сезне үз туган телендә сөйләшкәч хөрмәт итәләр. Казак халкы бигрәк тә менә алар татар телендә сөйләшкән татарны хөрмәт итәләр. Кунак итәләр, бишбармак бирәләр. Мин ничә тапкыр күрдем, алар безне бик якын күрәләр, казак халкы хөрмәт итәләр. Миңа да хатта язалар, менә комментарий. Ага, татарша айт дип. Чөнки күрдегезме, казак халкы аңлап тора. Ә безнең кайсы татар, мин белмим татарша дип, инде әллә шул соклана, әллә горурлана шул белән. Минчә монда горурланырга нәрсәсе бар икән менә. Бу уялып әйтергә кирәк аны. Шул белән хәзер инде менә тамамлыйм инде хәзер. Кайсы вакытта сүндерсәң, иң акыллы фикер шундан. Теге татарның акыллы төштәнсең дип әйтәләр кайсы чакта. Шуның шикелле тик сүндерсәң, инде яңа фикер туа, аны шул бер фикер өчен яңадан видео төшерәс килми. Җәмәгать 60 минутка, 1 сәгатькә якынлап килә, менә хәзер инде шуны тамамлыйбыз да. Бәлки рәхмәт игътибарыгыз өчен, исән-сау торыгыз. Яңа елда сезгә уңышлар, иң беренче сәламәтлек булсын. Сәламәтлек, чөнки бик сәламәтләндерү, эш ул бик үзеңне сәламәтләндерү бик катлаулы, акчалата да төрле яктан катлаулы авыр эш ул. Булганның кадерен белеп, сәламәтлекне сакларга кирәк, борчылмаска кирәк. Әйе. Дөньяны яратучы кем беләсез инде, анарга мөрәҗәгать итеп, туган телегездә мөрәҗәгать итсәгез дә, ул инде минчә савап. Минде кем белминде туган телне, алар инде бүтән телдә дә мөрәҗәгать итсә, үз ана телегез, ана телдә сөйләшеп, сез анагызны хөрмәт итәсез. Чөнки анагыз сезнең ата туган телдә сөйләшкән. Шул ана телдә сөйләшсәгез, анарга инде сезнең бер бурычыгызны үтисез инде. Безнең халкыбызда, туган халкыбыз, Аллага шөкер, хәзер шундый абруе үсеп бара. Дөньяда аның ничек инде танылып бара милләтебез. Безнең халкыбыз хакта менә мин төрле Молдовада булдым, Казакстанда булдым, Кыргызстанда булдым, мәсәлән, Таҗикстанда булдым, хатта төрле төбәкләргә бардым. Инде Төркиядә мәсәлән, анда бер кайчанда яман сүз ишетмәдем безне татар халкын иплеп алсалар. Хатта Азербайҗанда мин татар дип, хатта бер Алиев президентның сакчысы миңа килеп, мин ди шул татар дип, мин дип горурланып сөйләде. Мә, заряд аккумулятор 15%. Сау булыгыз, җәмәгать. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.